Хайрлы кун, хурматты милләттәшләр. Хайрлы кун, хурматты мәскәүлеләр. Хурматлы якташлар, хурматлы тамашачылар, дуслар. Барыгызга да безнең Чуашстан Республикасы Урмай авылыннан кайнар сәлем. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүген без сезгә алып килдек үзебезнең милләтебезнең рутылмас халык җырларын, үзебезнең эстрада җырларыбызны. Һәм менә әле күптән түгелгенә шушы көннәрдә безнең халыкара хатын-кызлар бәйрәме булды. Без сезне чын күңелдән шушы олы бәйрәмегез белән тәбрик итәсебез килә. Һәм сезгә әйтәбез, без бит сезне, гүзәл хатларыбыз, без бит сезне, чәчәк биясыбыз диябез. Мәскәү бүндәй түгел иде дуслар, Мәскәү бик гөрләттереп әйбәт дип чыклай дуслар. Кәйфәр ишек! Әйбәт балансы, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле тамашачылар. Бездән дә инде менә без бүгенге концертыбызны шундый укытучы һәм укучы дигән тема белән алып барабыз. Бездән дә инде без эшлибез балалар белән. Безнең төп максатыбыз, хөрмәтле милләттәшләребез, киләсе буыныбызга, менә балаларга, кызларга, егетләргә үзебезнең татарның онытылмас моңын, онытылмас җырын, онытылмас биюлен саклап кала дуслар. Әйтә менә без, сез үзегез күз аларсыз, безнең балаларыбыз үзебезне татар итеп саклаган җырларны бүген ничек сезгә башкарулар. Сезне каршыгызда дуслар, танчы балалар, фольклор ансамбле, алкышлар белән каршы алабыз бергәләп. Җигитләр әйдәгез.